Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? 19:01 йорты янында парковка куелган машина өстенә кар төшеп, автомобильгә зур зыян килгән. Бу очракта кем гаепле? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Җәяүлеләр һәм автомобиль йөртүчеләр күлдәвекләргә зарлана. Аларның иң зурларын Гүзәл Габдуллина барлады. Жир һәм бийләр белән кышны заттылар, язны каршы алдылар. Чаллыда май чабу бәйрәме узды. Тулырак Мәрьям Файрушина. 19:01 йорты янында түбәдән кар төшеп, автомобильгә җитди зыян килде. Хуҗасы сүзләренә караганда, матди зыян йөзләрчә мең сум белән бәйләнә. Соңгы 2 елда бу инде икенче шундый очрак ди шәһәрдәшләр. Алар үзләренең һәм якыннарының сәламәтлеге өчен борчыла. Коммуналчылар үз эшләренә җавапсыз карый дигән фикердә алар. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Гадәттән тыш хәл булган вакытта Артур Фазлиев үзе өйдә була. Йорт янына куелган машина өстенә кар төшкәнлеген беренче булып вахтер искәрә. Килгән зыянны экспертлар якынча 600 мең сум тирәсе дип бәяләгән. Тәүбәдән төшкән боз һәм кар. Машина җимерелде, баталган. Хәзер килгән иде сотрудники полиции, сотрудники ЖЭК, алар карап, консультация итеп киттеләр. Хәзер без яздык заявление. Юрист Дарья Бакшеева сүзләренә караганда, машина хуҗасына чыгымнарны кайтару өчен иң беренче чиратта гаеплене табу кирәк. Кар түбәдән төшкән икән, коммуналчылар җавап бирә. Шәхси кырылмадан, шул исәптән балкон түбәсеннән булса, милек хуҗалары гаепле. Посмотреть видео объекты, которые находились недалеко от места происшествия. Может быть, какая-то видеокамера магазина, может быть, видеокамера, установленная на доме. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, бу инде машиналарга зыян килүнең икенче очрагы. Менә монда гына пандус урнашкан, бирдә подъездга керү урынына шәһәрдәшләр үз сәламәтлекләре өчен борчыла. Машина өстенә кар йорт түбәсеннән түгел, 25-нче каттагы кеше яшәми торган торактан төшкән диделәр безгә Үзәк идарә итү компаниясендә. Әлеге балкон проектка кертелмәгән. 22 февральдә коммуналчылар тарафыннан түбәне кардан чистарту өчен мөмкинлек тудыру тәкъдиме булган. Тик Үзәк идарә итү компаниясендә әйтүләренчә, милек хуҗалары моңа каршы килгән. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Көннәр җылыту белән кар эреп, автомобиль йөртүчеләр һәм җәяүлеләр өчен уңайсызлыклар тудыра башлады. Зур күлдәвекләр хакында шәһәрдәшләр социаль җитәрләрдә, халык порталында зарлана. Иң зур күлдәвекләрне Гүзәл Габдуллина барлады. Залесный проспектында ел сайын әлеге ситуация кабатлана. Суда гел бер йорт янында җыела. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре канау йөртиләр, әмма проблема моның белән генә хәл ителми. Биредән аккан су түбәндә урнашкан участокларны баса. Проблеманы чишеп була, ди түбән очта торучылар. Вот эту дорогу нужно вон там вот прокопать надо и туда пустить прямо туда в этот Шильну надо запустить. Там река Шильна же есть. По проекту так и предусмотрено. Вот с правой стороны канава должна идти туда на Шильну, выходить на реку Шильну. Орловка бистәсендә яшәүчеләр дә йортлары турысындагы карны кире бозны вата. Төп урамда машиналар көчкә хәрәкәт итә. Җәяүлеләр өчен аерым тротуар юк. Проблема сейчас вот на дорогах вот эти края не чистят, так там вообще проблема сейчас. И машины разъехаться не могут, и вода плохо уходит сейчас. Вахитов проспектындагы күпер астында, Бысы юлындагы күпер астында чиста насос станцияларын төзекләндерү файдага киткән. Гадәттә әлеге участокларда җәйге көчле яңгырлардан соң автомобильләр көчкә хәрәкәт итә иде. Батып калучылар да күп булды. Зур күлдәвекләр җыелган очракта идарә итүче оешмага яки автомобиль юллары предприятиесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белгечләр махсус техника ярдәмендә суны суыртып ала. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кар чистартылган ишек алларында күлдәвекләр дә әзрәк, кыш буен бигрәк тә җирле һәм ишек алды юллары начар хәлдә дип зарланучылар күп булды. Тик монда да уңай мисаллар юк түгел, тулырак алдагы сюжетта. 59-17 йорты ишек алдында карны КАМАЗга төяп территориядан чыгаралар. Карлы явым төшемнәр быел күп булды ди торакчылар да, биредә яшәүчеләр дә. Шәһәрдәшләр электротехниклар идарә оешмасының эшчәнлеге белән канәгать. Кыш дәвамында ишек алдын берничә тапкыр махсус техника ярдәмендә чистартканнар. Спецтехнику только я сама лично видела раза 4. Это только то, что видела. Но бывали такие моменты, что когда я приходила, следы-то видно, что уборка была. То есть все на пальцах не пересчитать. Чистарту эшләрен башкарганда бер үк уңайсызлыклар килеп чыга ди торакчылар. Юл кырыенда калдырылган машиналар махсус техникага үтәргә бирми. Шул исәптән юлларны да сыйфатлы итеп чистартып булмый. Подъезд төбендә игъланнар кичтән үк эленгән булса да, машина йөртүчеләрнең бөтенесе дә аларга игътибар итми.
Bizning kompleks aytmasaydim shunday nachar deb 59-14, 59-17 bарлык domlarda bizning kompleksda bek yaxshi ishlaylar. 59-17 ишек алдыннан тыш махсус техника 56-нчы комплекста да эшләде. Мондагы юлларның торышыннан шәһәрдәшләр зарыланмый ди 56-да 15 йорты өчен җаваплы. Вчера вот 56-13 чистили, прям до асфальта. Дворники вообще работали без выходных. Спасибо им большое. День и ночь работали. Спасибо им всем, и администрации спасибо, что они трактор заказывают, постоянно чистят дороги. Сегодня, например, работает 8 единиц увеличенной техники на нашей территории. И это кроме того, что у нас 4 своих трактора. Итого получается 12 единиц. Должен сказать, что вот уже третий месяц подряд мы тратим больше 1 миллиона рублей ежемесячно на технику для уборки снега. Это кроме того, что у нас работают свои 4 трактора. Ну, стараемся сделать жизнь для наших жителей более комфортной. Şəhərdəşlər qışını uzatıb, yazını qarşı aldı. Şalının 3 meydançığında Qız Bisəsinin Yol Parkı, Azadlıq Meydanı həm Jingu Parkında Moy Şabu beyrəmi ötkərildi. Көңіллі konsert, қызықлы бәйгелер, соп havada oyunlar həm əlbəttə qoraşqı yandыру. Беремдә xəbərçimiz Мәриям Файрушина булып кайтты. Жиңу паркына язны каршылау бәйрәменә берничә йөз кеше җыелган. Һава торышы да әлеге чарага бер төрле ям өстәп тора. Урамда җылы һәм кояшлы. Биредә әлеге бәйрәмнең төп призыгын коймакны да авыз итеп карарга мөмкин иде. Алар үз чиратында исә язгы кояшның символы булып тора. Keyfimiz bek yaxshi. Bugun прогулкага чыктык. Семья белән 2 балам, ирем. Концерт уеннардан тыш бәйрәмнең иң көтеп алынган вакыйгасы карашкы яндыру. Оештыручылар аңа тискәре сыйфатларны язып белгән. Моның үз хикмәте бар. Борынгы ышаныч буенча карашкыны яндырганда тормыштагы тискәре күренешләрдән дә кутылып була. Мәриям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хизматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Весна – время преображения и милых подарков. В эти праздничные дни Эссон дарит вам скидку 40% на весь ассортимент брендов «Черный жемчуг», «Бархатные ручки» и «Тросома». Только с 5 по 11 марта неделя красоты в Эссон. Спешите! Количество товара ограничено. Подробности в гипермаркетах Эссон и на esson.rf. Внимание! 6 марта открытие фирменного магазина Polaris в торговом центре Sunrise City. С 6 по 11 марта компания Polaris дарит скидки до 50% и подарки покупателям. Так, например, при покупке на сумму от 10 тысяч рублей пылесос за 5 тысяч в подарок. Не пропусти!